Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Ey melek, ey melek, el melek tundardı biz keymenek, elle yeşillik, elle yülerlik, utken gümür keyderde biz hidmenek. Искитерлек матур көрүнүш белән башланып китте бүгүнкү күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Жай килеп кирде кебек туган тел экраннарына. Эй, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, көттүк җәйне бер-ике көн генә шушы матурлык белән яши башладык. Эссесе җанга да тиеп өлгерде бугай, ләкин шундый тансык. Ә бит күңел халәте гел җәй генә түгел. Җәй матур булганда да күңелең сагышта, җаның әрнүдә булса, күренмәгән чаклары бар. Нәкъ шулай ук кышның аппак яуган карлары, шалт аяз көннәре, җим-җим килгән кар бөртекләре дә җанны иркәләми күңелдә авырлыклар булганда. Алтын көзләр булганда да үзеңне таба алмый йөрүләр бар. Язларда кошлар кайтып, сайрап-сайрап оя кырганда да, биреләр шартлап яфрак ярганда да күренмәгәне бар ул язларның, күңелеңә язлар килмәгәндә. Шуңа да арып талып җәйне каршы алганбыз. Бүген җәйне заккарак саклап калдыру ниятендә чакырган кунагымны сезгә рөхсәт итегез тәкъдим итәргә. Башкортстанның халык артисты, Башкорт академия драма театры актрисасы, танылган затлы актрисаларыбызның берсе, айрыша дип әйтәсе килә, моңлы, измә-излекле, үзенчәлекле тавышы белән халык күңеленә үзе белгән юллар белән генә сукмак салучы. Таныдыгызмы? Әйе, Светлана Хакимова. Сәлам юлладым, Светлана. Хәерле көннәр. Менә син җәй алып кирдең безгә, чөнки син чын-чынында җәй көне. Эй, мин гомер буе сыкланып һәм көнләшеп яшәдем шул җәй туган кешегә. Бөтен матурлык тупланган вакыт. Кәйфләрең шәпме? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, хәерле көн Зифа апа. Әлбиттә, кәйфләр шәп, бик тә шәп. Сөнки мин җәй туганмын. Сынлап та, мин җәй кызы. Мин шул кадәр җәйне яратам. Язны яратам. Әлбиттә, көзендә, кышында, һәр бер мизгелдә үз итәм. Әмма ләкин барыбер җәй якын күңелемә, сөнки мин җәй дөньяга аваз салганмын. Менә шулай. Һәм инде ераграк елларга кайтып китәсе килә. 93-94 еллар. Шул вакытта мин Шәрык радиосында эшләгән вакыт, музыкаль мөхәррир дәрәҗәсендә туплыйбыз бит инде яңадан җырлар килә. Шуларны фонд булдырабыз дип тырышабыз. Килеп төште безнең радиобыз дулкыннарына бик матур асыл бер җыр. Ничегрәк дип башлап китә, бигрәк тә аның кушымтасы. Үзең әйтеп бир әле матур кушымтасын. Һәм мөгайында яратам йөрәк хакында әйтә, шулаймы? Мин сине яратам. Ишетен бар дөнья, дөньяны яңгыратам. Бына ул сәхнәгә сыккас ысынлап да яратам һүзен олы итеп, зур итеп яратам дип ул сәхнәнән әйтү үзенә күрә бер матурлык, үзенә күрә бер эске ниндәйдер бер көскә ия һымак. Сөнки яратам һүзен сәхнәгә карап, сәхнәнән халыкка карап, яратам ишетен бар дөнья дип әйтү үзе бер ям, үзе бер рәхәтлек биргән кебек. Шуның өчен микән ул йыр минең күңелемә шул тикем якын булды. Һәм мин тавышыма ла туры килгәндәй булды. Һәм мин ихластан бу йырды яратып башкардым, яратып, йырланым һәм халык да кабул итте. Шахразиевның ул җыры ул вакытларда бик билгеле түгел иде. Шулай бит. Аннары синнән соң барысы да ул җырны эләктереп алдылар. Ай, хайран артистлар да, сезнең тамашачылар да эләктереп алып җырлап киттеләр. Ләкин миңа калса, син актриса булганга кадәр алданрак хәтта шул җыр белән гади халык күңеленә урынны баштарак
менә шушы юллар белән сайладың, юлладың ахрысы. Мин шулай дип уйлыйм, Светлана. Шулайдыр, әйе. Һәм Рафаэль Шахразиев иҗат иткән йыр булып сыкты ул. Уның авторын миңа шылтыратып әйттеләр, ул Мәскәүдә яшәй дип әйттеләр, һәм авторын әйтеп йырлай әле дип тә өндәштеләр. Әйе, сынлап та был йырды халык дәррәү кабул итте. Мин иҫләйем, ул йырды общежитиела дөйм ятакта яшәйник әле. Ул студенттар йырлаһынмы, күмәкләшеп, төнөн тәҙрәнән ишетәм, йәштәр йырлап үтәләр. Ауылдарда, табындарда ул йыр бик тә популяр булып китте ул заманда. Мин инде беләсең, мин инде этлек уйлап утырам. Син инде шул җырның популяр булган чакларын матур иттереп кенә сөйләп торган вакытта мин уйлыйм, мин шул халәтне хәтеремә төшерәм. Син җырлаганда син уйлыйсыңдыр, кара, мин ничек матур җырлыйм, бу җыр миңа бик ошый. Ә бит син җырлаганда һәркем үзенең күңеле турында, үз мәхәббәте, ярату турында уйлар кичереп утыра. Шул җырны тыңлаганда, шул вакытта Светлананың күңелендә кемнәр булып, кемнәргә күңелеңә гөлләр чәчеп җырладың икән ул вакытларда. Яшьлек үткән, барыбер кемгәдер багышланган бу җыр. Берникадәр вакыт аралыгы, 93-94 еллар булгачтын, азрак китә син театрга ныграк кирип киттең, укып бетелгән, сәнгать академиясе, институтны тамамлагансың, ул вакытта шулай атала иде, шулай бит. Һәм шул күтәрелештә калган беренче сөйгән ярлар, бәлки Әлшәй якларында, Әлшәй турында күбрәк сөйләшербез. Менә шунда инде шушы җыр белән син йөрәктәге кешенең үзе генә белгән кичерешләренә яңадан кайтардың кебек. Мин уйлыйм, инде сер булып калса калыр, ләкин кемнәргәдер зур сәхнәләрдән син дә багышлап җырлый торган булгансыңдыр, шулаймы, Светлана? Әлбиттә ярату яшәй күңелдә. Ярату гомумән тормыш мөмкин микән ул? Әлбиттә яратып яшәйһең. Ярату гомумән тормыш гомер мөмкин түгелдер димен инде мин. Әлбиттә ярату бар. Яратмагас ул яшәп буламы һуң? Иҗат итеп буламы һуң? Йырдарыңды йырлап халыкка әйтеп буламы һуң? Әлбиттә күңелдә һәр вакыт ярату, мөхәббәт яшәй. Елда син үзеңнең яшеңә караганда иртәрәк, хәтта дип уйлыйсы килә, син беренче алдың исемне, хөрмәтле, лаеклы исемне, Башкортстанның атказанган артисты. Шулай бит, ничек хәтерлисең шул көннәрне? Беләһегезме, иртәрәкме, һуңмы, нисек кенә булһа ла, мин Шәрык радиоһына гомумән бына шул тапшырулар редакцияһына мин рәхмәтлемен. Улар халыкка мине тизрәк еткерделәр. Халык дәррәү кабул итте. Яратты дип әйттер инем мин. Сөнки әйтә торганнар, беләһегезме, дип кем әйткәнен дә исламаем хәзер. Шул вакытта радио өҙөлөр хәлгә итә ине. Көне буена шылтыраталар ине. Кем йырлай? Шул йырды бирегез әле. Шул йырдарды ул йырлаһын әле дип бына шулай әйткәндән хәтерләйем. Халыкка мине улар тизрәк алып барып еткерделәр һәм халык Аллаға шөкер кабул итте, яратты. Бәлки шул яһәттән исем алуым да тизләтелү булгандыр. Әмма ләкин әйтеп үтәһем килә, мин сәнгать институтында укыган вакытта 3нче курстан ук Галия Бану спектакленә сакырдылар. Театр Италияга китте, ә миңә төп роль Галия Бану ролен бирделәр. Ул бит зур ышаныс. Һәм мин шул ышанысты акларга тиеш идем. Акламаенса мөмкин түгел. Башта ышанманым. Мин әйтәм, юктыр, нисек инде улай, мин булдыра алмам дидем. Әмма ләкин Рифкат Вакилович Исрафиловтың авылынан шул һүҙҙәрҙе ишеткәс, мин әле булһа хәтеремдә дөйөм ятаҡҡа нисек ҡайтып еттем. Мин остом, минең аяғым ергә теймәне. Мин остом, һәр бер һүҙен һис арттырмайынса әйтәм. Театрға мине Шамил Рахматуллин, Асия апай Нафикова, хәҙер улар был донъяла юҡ инде. Ҙур шәхестәр, улар бик талантлы шәхестәр. Улар менән бергә мин Галия Бану булып, уларҙың ҡыҙҙары булып эш башланым театрда. Был театр түгел, теге театрда әле.
актриса итеп мин үземде хис иттем, беләһегезме? Икенче көнен урамга сыгып мине бөтә кеше таныйдыр димен. Мин урам буйлап киләм. Мин әйтәм, нишләп миңа карамайдыр әле? Мин бит Галия Бануды уйланым димен. Ә халык миңа карамай, исе китмәй. Шул хатирәләр исемдә калган. Күпме матур рольләреңне тасвирлап, рәхәт кичереп утырасың. Мин әле тыңлау гына түгел, күбесен үземдә белеп өлгердем. Син нинди образлар тудырганыңны, нинди героиняларны уйнаганыңны, ләкин син шул кадәрле бүген шушы кинәнештә алар хакында сөйлисең, һәрберсе синең йөрәгеңдә, күңелеңдә урын алган. Светлана, менә шушы матурлыкларны тудырган Башкортстаныбызга бик күп иҗатчылар бүләк иткән як Әлшә ягы. Син Дим кызы. Шундый матур кызны, матур күңелне, сәнгати Алиханы үстергән әнкәй, әткәйле йортка бер кайтып урамый булмыйдыр. Әлеге көнне инде мин ишетеп торам, әнең Аллага шөкер исән, синең матур шушы күтәрелешләреңә сөенеп, шатланып утыра торган әни турында да сөйләшербез. Әйдә, гаиләдә син Әлшәйдәге булган бәләкәч Светлана янына китик әле икәү. Җитәкләшеп үтик әле шул Светлана белән Әлшәй урамнарыннан. Гаиләлә без 4 бала үстек. Атайым үкенескә каршы иртә китте дөньядан. Мин атайымдың нык яраткан кызы булдым. Атайым мине айрылса бик ярата иде. Әсәһенә охшатып ярата иде. Өләсәйдә мин үкенескә каршы күрә алманым, әмма ләкин атайым кызып ярата иде, инәймә охшаганһың дип Зәлифә карсык титергәннәр. Зәлифәгә охшаганһың дип ярата торган атайым, бигрәк ярата иде. Илак кына иде, йомшак күңелле иде ул атайым минең. Күңеле йомшак иде. Күзе яшьләнеп, яшькелт кенә күзләрен яшьләндереп, косаклап яратып, дөпелдәтеп, Светогым дип ярата торган. Әсәем йырга бик маһир булды. Әсәемнең тавышы бик матур иде. Бына кунак бит инде, элек кунаклар яшь була торган. Шул кунак вакытында, кунаклар йылышкан сакта әсәемнең тавышын тыңлагы килә торган. Уның тавышы үзенә генә бер хас моңы бар иде. Теге умырзая, нинди йырдар әле ул? Сәрмән, ретро йырдар, халык йырдары, әйе, әсәемнең тавышы бөтә тавыш араһыннан айрылса яңгырап, айрылса матур булып ишетелә торган. Уның өләсәем бик матур йырлай иде, әсәемнең әсәһе. Бәләки Светлана нинди иде? Кичкенә чактан кайсы вакыттан үзеңне хәтерлисең, җырлый башлаган чагыңны? Бәләки сагымдан үземдә исләйм. Мине күрше авылга алып бардылар да ултыргыска бастырып йырлаткандарын исләйм. Шуннан соң инде мәктәптә, безнең авылда бәләкәй генә авыл, ул минең авылым, клуб юк. Мәктәптә 3 кенә класслык, 4 класслык мәктәп, әмма ләкин шул барбер кадерле бит инде ул иң зур бина күренә торган ул мәктәп, укытучыларын ярата торган. Бына шул мәктәпкә барып яңгыратып класты йырлаганымды исләйм һәм халык тын кала иде. Тын калып игътибар бирәләр иде һәм ниндидер бер үзеңә ышаныс туып китә микән? Кайткым килде әле капыл, яшьлек ярдарыма, басып кына торыр өсөн динем ярдарында. Эй, хокланыр инем карап тулкындарына, ярдарына хайынып үскән зифа талдарына. Дим талдары, бөдрә генә талдар, бидәк кенә инде ярдарга, хайран калып ошо гүзәллеккә, рәхмәт әйткем килде ярдарга. Тында алмайынса тыңлар инем, мең төрле коштар тавышын, бәхетемә юрап, тәнкә халып, сердәш булган динем агышын.
Әлшәйләр бездән дә ныграк туган теленең тавышын ачыбрак куйганнар дип уйлыйм. Дим турында, шундый туган ягын турында матур шигырьне тыңлап беткәннән соң, Светлана, менә бу шигырьдән соң шул ук вакытта сорау бирәсем килә. Ник син сәнгать юлынан киткәндә дә театр сайланды? Син бит җырчы булсаң да бик матур биеклеккә бу вакытта ирешелгән булыр идең. Мин үземдә хәтерләйм, йырларга яратайм, әлбәттә. Сәнгать училищесына укырга килергә дигән теләгем бар иде. Мин прослушиваниегә килдем, тыңлап каралырга булды миндә. Һәм минем мутация голосы, тавышым һынган мәлгә туры килгәндер күрәһең. Йырлайным да тавышым һынып киткән вакытта. Шул вакытта нинтиктер бик хуплап эргәмдәге кеше булманым икән инде. Әмма ләкин нисектер күңелем төште. Әмма ләкин йырдан айрылманым мин һәм укырга ингән вакытта ла мин йырлап үттем. Габдулла Абдрахманович мине укырга алды. Мин йырлап үттем. Өч турда ла мин йырланым. Хатта коллоквиумга кергәндә нинди һорау бирерләр икән тиһәм. Ул миңа йырларга кушты. Рәхәт булып китте инде. Шулай театрга килгәч тә ул вакытта концертлар еш була торгайны. Рифкат Вакиловичта укып бетердем инде мин. Һәм йырдарым менән халкым мине үз итте. Менә Әлшәй ягыннан ерак китмичә, шушы сәнгать юлын, җыр юлыннан сайласаң да, шул Светлана Хакимова дәрәҗәсен югалтмыйнча матур биеклекләр яулаган булыр идең. Без инде сине актриса буларак кына түгел, шуңа күрә җырчы буларак та якын иткәнбез. Шулай бит. Шуңа инде хәзер шул ук минутларда шул яратып язган шигырьләрнең берни кадәре әлбәттә әниең турында. Бүген синең өчен җан атып яшәгән әниең турында әйтәсе килә, сер итеп кенә Светлананың туган көн генә түгел, юбилей уңаеннан да әнисенә әйтер рәхмәтләре бар. Әлбәттә, рәхмәт сүзләре бар инде ул. Әлбәттә, әсәй бит ул. Ул борсылып торысы, һинең уңыштарыңа, һинең кайгыларыңа, һинең барлык булган көненә беренче тапкыр шылтыратып һөйләшмәһәң күңел булмай. Хәзер әсәем өлкәнәйде инде, икән яше менән бара, Аллага шөкер. Бuna әсәймә арнап ярылган бер шигырем. Кайталмай торам һуңгы вакыт. Әллә ниндәй тормыш, мәшәкать, үпкәләмә инәй, хисрән йемә, гафу һорап өндәшәмен кат-кат. Нишләтәһең, тормыш йөге баса. Өлгөрөп тә булмай күп вакыт, кайһы вакыт югалып та калам, аптырап та, үз-үземдән киткем килә касып. Төрле мәлдәр була. Тормыш шулай, һына яхры әдәм балаһын, күп осракта алдан уйлап булмай. Белеп булмай, нидер көтәһен. Шулай да күңел түрдәрендә яшәй әле минең ышанысым. Күңелемә һыймас куанысым, яктыма-як булып балкып торган, йыгылмаска терәк таянысым. Инәй ул һин. Көсле, батыр, һынмас рухлы, сабыр канаттарың булһын ныклы, бирешмәүсе һис бер авырлыкка, горур, йәнле, таза, саф, намыслы. Инәем ул минең, белдегезме? Инәем ул минең, күрдегезме? Инәем ул минең бердән-берем, инәем ул минең кадерлем. Яшь әле инәй, оҙаҡ-оҙаҡ йылдар, бергә булһаҡ алдырылмаҫ беҙҙе һалҡын елдәр, бергә булһаҡ берҙә бирешмәбеҙ. Ыңғай килеп торор беҙҙең юлдар, алһыуланып атыр беҙҙең таңдар, сағыуыраҡ булыр беҙҙең көндәр, тынысыраҡ булыр беҙҙең төндәр, бәхетлерәк булыр был ғүмерҙәр. Яшь әле инәй, оҙон-оҙаҡ йылдар, оҙон-оҙаҡ йылдар. Ничәнче йылларда тормышланып кияүгә чыгып китте икән Светлана дисәләр? Хәзер инде Студент йылларыннанмы, әллә эшли башлаган йыллар? Студент йылдарынан беҙ шулай ҡауыштыҡ, өйләнештек. Ул минең күрше ауылдан. Ике ул үҫтерәбеҙ, Аллаға шөкөр. Инде оҙаҡ йылдар бергә йәшәп ятабыҙ. Өлкәнебеҙ инде хәҙер ҙур булып үҫте. Бәләкәсебеҙ 10-нсы классҡа бара мына. Әле генә уның собраниеһында булып килдем. 10-нсы классҡа ниндәй йүнәлеш менән китә тип һорауҙар менән уҡытыусылары, директорҙар менән осраштыҡ. Бәләкәсе лә, өлкәне лә музыкаға ынтылып торалар. Холоҡ, фиғел яғынан әнине ҡабатлайлармы, малайлар, әтине ҡабатлайлар күберәк? Әнине лә, әтине лә ҡабатламайлар ахыры. Үҙҙәре. Үҙҙәренә башҡа, үҙҙәре тип уйлайым мин. Улай теге ҡыҙ бала булһа, бәлки әйтер инем, миңә оҡшағанмы, нишләгәнме. Ир балалар үҙҙәренсә тырыш, уңған, егәрле, сибәр, Аллаға шөкөр. Иҫән һау булғандар иң мөһиме. Уларынан шул хәлләре ғорурланып, шынап та кинәлештә
сөйлисең алар хакында, димәк моңа лаеклылар әле үк дип әйтергә кирәк, күзләр тимәсен. Шөкер, Менә күз иптәшең ягыннан шушы Светлана Хакимованың булмышын, дәрәҗәсен, матурлыгын, җыр дөньясын, рольләре, образлары дөньясын бер түгәрәк, бер безнең өчен булган Светлана Хакимованы яклау, саклау бармы, аңлау бармы иптәшең ягыннан? Үзе лә сәнгать кешеһе булгас аңларга тырыша инде. Аңлай. Әгәр дә аңламаһа, мин эшләмәс идем мөгаен булай ук. Театрда ла, әгәр дә аңлашылмаусанлык булһа гаиләлә, ул да камасаулар ине әлбиттә. Әмма ләкин мин эшләп йөрим бит әле. Аллага шөкер, сәхнәгә сыгам, рольдәремдә уйнайым. Шулай булгас, Узак кына дуслашып, йөрешеп өйләнештегезме? Студент чаклар бит инде ул бик җылгыр чаклар, җитез генә, тиз генә гашыйк булган чаклар, сизми дә калган чаклар, әллә уйлап җитеп тормыйча тиз генә кияүгә китеп барыш булдымы Света? юк, осрашып, йөреп, әйләнештек, яратышып әйләнештек, көндәлектәр язып әйләнештек. Әле шул көндәлекләрне әзрәк көндә яратуны ныгытып торулар бармы иде? Хәтергә төшерик, әз генә тиргәшеп китсәң дә без бит яратышып әйләндек. Ничек ул яклап бер-берегезгә әзрәк сиздерәсезме? Күңел картаеп китмәсен өчен, яшьлек онытылып бетмәсен өчен, бер-берегезнең кирәклеген тою өчен ничегрәк? Хәзер инде икенче төрле тормыш бездә. Балалар бар, шул балалар бәйләй. Шуннан инде бер-беребезгә өйрәнеп беткәнбездер күрәһең. Шуның өчен Аллага шөкер, бара ла яхшы. Ходай артык күрмәсен диек бу Шулай. җирендә, үтәнгәлдә. Светлана, менә инде хәзер бар сәхнә тормышы, синең уйнаган рольләр, күпме образлар, берникадәренә үзең тукталып та өлгердең. Күңел бит инде ул шул сәхнәгә сыймый торган даирәдә, дарьяларда да. Менә син үзеңне образларда тудырганда кайсы героинеңнең язмышын миңа охшаган, мине кабатлый, синең хәрәкәтеңне, гәүдәләнешеңне, йөрешләреңне, килеш-килбәтеңне түгел, күңел халәтеңне кабатлый торган ролең бармы? Безгә шул яклап серләрне шишәле азгына. Һәрбер роль үзенчә кадерле, үзенчә якын. Ул ысынлап та бына ишетеп тә килә инек бит инде ул роль ул бала һымак. Бала һымак якын. Һәрбер роль үзенчә туа, үзенчә яшәй, үзенчә тамыр яя, үзенчә эзләп табаһың уны. Бына әле генә без иң бәхетле төн дип атанык башкортса. Шул роль эшләгән мәл хагындыра. Роль эшләп килеп сыккас, инде ул үтеп китте дигән һымак. Ә бына эзләнүләр, шул рольһенең бер минутка ла башыңдан сыкмай, һин йоклайһыңмы, ашарга бешерәһеңме, йырлайһыңмы, магазинга бараһыңмы, нимә эшләһәң дә, юлдаһыңмы, транспорттаһыңмы, ул роль һине ташламай. Һәм ошо роль белән яшәйһең, һәм минуты вакыты килеп җитә, рольде сыгараһың. Димәк, синең рольләреңнең күпме уйналганы булса да, синең күңелеңнең кайсыдыр халәтен үзенә ала. Кайсыдыр бер бөтен генә роль синең язмышыңа, халәтеңә ошап бетмәя, кайсыдыр холыкындамы, аның язмышындамы нидер синең күңелнең бер җирен кабатлый, күңелнең бер урынына тәңгәл булып куя. Шулай саңладыңмы? Нәкъ шулай. Шулай булмаса, ул образлар чын-чынында халыкка, тамашачыга барып җитә алмаган булырлар иде. Үзеңдеке булмай һәм уны җиткереп тә булмайдыр күрәһең. Ул һинең күңелеңдән, йөрәгеңдән сыкмаһа. Мин бик бәхетле кеше дип саныймын үземне, чөнки мин Бәхет хакы дигән спектакльне карарга ирештем. Бик дулкынландырды. Бик дулкынландырды. Утырасың бер никадәр вакыт, күздән яшь үзеннән үзе тәгәри, аннан капыл туктыйсың, уйланасың, әллә кайларга китеп аласың. Шунда син Альбина ролен уйнадың, Альбина образын тудырдың. Бәхет хакы, моның исеме дә бик яңгырашта. Андагы Бәхет хакы миңа калса, артистларның үзләренең тормышларыннан, шушы актриса язмышы белән, актерлык язмышлары белән, шәхси тормышларыннан ераклашыбрак, балаларга бәлки вакыт бүлеп бетә алмыйча, гаиләгә бәлки кирәклечә вакыт җиткерә алмыйча, ниндидер хаталар, ниндидер әрнүләргә дучар булуларны кабатлый кебек тоелды миңа. Ничектер һәрберегез анда ул кадәрлек күңелсезлекләргә төшелмәгән булса да, шын язмышыгызда, кайсыр яклары чынында үзегезне уйнаган кебек тоелды. Мин шунда Бәхет хакы уйнаган Альбина синең өчен кем ул? Син аны уйнаганда нинди кичерешләрдә булдың? Ничек тудырдың син бу образны? Менә шунда тукталай. Ысынлап та һуңгы нисә ел бара инде ул 6-7 ел буена сәхнәнән төшмәй. Һәр бер спектакль аншлаг белән үтә, Аллага шөкер. Унда бит инде халыкка билдәле инде бик күп кеше бернисә тапкыр, 9-ар, 10-ар, 20-шәр тапкыр караган кешеләрде мин беләм. Норильскидан кайткан бер ханым әйтә, мин 23 тапкыр караным ди. Беләһегезме?
Кешеләр алып киләм ди. Мин уны карап туя алмыйм ди. Халык тылы алып киләм, үҙем дә нисә тапкыр караным ди. Һәм ысынлап та илай-илай ошо спектакльдә халык карай, үҙ итә. Зур уңыш белән бара. Миңа килгәндә, ысынлап та мин Альбина ролен башкарам. Альбина роле бер генә роль, ул кире образ. Минең әйткәнем булды. Әйдә, мин әйттем, фатирын һорамаһын әле, Айрат Ахтямовичтан һорай. Әйттем, бигрәк әшәке булмаһын инде бул Альбина. Фатирын исмаһам һорамаһын тимен инде. Шундан һуң Айрат Ахтямович әйтә, бер генә образ булырга тиеш бит инде, отрицательный. Бөтәһе лә әйбәт булһа бит спектакль булмай, конфликт булмай, дип инде. Шулай итеп, бул роль миңә, бәхетемә ошо роль бирелде. Айрат Ахтямовичта эшләү бәхете тейде. Ул бик тә безнең алдынгы карашлы режиссерыбыз бит инде. Унда эшләү ул зур бәхет. Уны мин сынсылап әйтә алам. Ул кешене аса, уның спектакльдәре бик тә уңышлы бара. Бына ошо шәхсән мин ошо спектакльдә Альбина роле эләктем. Кире образмы ул, ыңгай образмы ул. Уның кире яктары ла бардыр. Кеше бит ул, образ бит ул. Үзенчә уның дөрөслеге лә бар. Ул сәнгатькә, ижадка шулай ук мөкиббән киткән кеше. Минең дә үсәһем килә, минең дә уңыштарга өлгәшәһем килә. Тамашасылар алдына сыгып басып, минең дә улардан бүләк иткән сәскәләрен косаклап кайтып китәһем килә дип инде ул. Бында уга ниндәйдер теге ограничениялар куела. Әмма ләкин ул мөмкин түгелдер, күрәһең, ул шуларны өҙөп ситтектәге кош булырга килмәй уның. Ижад менән шөгыльләнгәһе килә. Шул яктан ул бит хаклы. Мин Альбинамды яклайым, йәлләйем. Шуның өчен мин уны дөрес юлдадыр дип уйлайым. Ул бит гастрольгә китә. Ижадка ынтыла. Шулай сәнгать дөньяһы бит ул ылыктыра, үҙенә тарта. Театр ул төрлөсә әйтәләр бит инде. Бер килеп эләкһәң, унан ысҡынып булмай. Һин уның менән ауырыйһың, һин уның менән һаташаһың, унан китеп булмай. Сәнгать ул матур дөнья, изгелек, матурлык дөньяһы. Шуның өсөн Альбина ла шулай ул. Сәнгатькә китә, гастрольгә китә, халыкка хеҙмәт иткәһе килә. Әгәр дә ул йырлай икән, әгәр дә ул халык Аллаһ Тәғәлә тарафынан уға шундай мөмкинлек бирелгән икән, шундай ижадка ынтылыш бирелгән икән, ул хаклы, минеңсә. Ауылым өстенә ауыр моң ята, кемдер эҙҙереп уйната. Гармуны уның гүйә илайҙыр, ауылым тын ҡалып тыңлайҙыр. Менә мин шул кадәр тында алмай утырамын, сизеп торадыр тамашачы, телевизор караучыларыбыз спектакльдә утырган кебек. Сине шул кадәр рәхәт тыңларга, Светлана, син шундай бер матур фикер әйттең, матурлыгыннан да бигрәк тирән фикер, уйландыра торган читлектәге кош түгел бит дип. Ә син үзең шәхси күңелеңдә, шәхси дөньяңда читлектәге кош түгелме? Шулай инде, бына ошо һүҙҙәргә менән килешәм ысынлап та. Әлеге лә баяғы йырға әйләнеп ҡайтам. Бәлки син йырағаясың, күпчелек кеше, публика дейбез бит инде, кеше күзендә булулардан йырағаясың да үзеңне үзең чынлап торып читлегеңә кире ҡайтасың да ябасың. Миңа шунда рәхәтерәк, миңа тимәгез, минем үзем булып йәшисем килә. Минем үзем булып ҡанатларымны ҡағасым килә. Бармы шундай хәләтең синең? Шул читлекне кирәк чаҡта ябасың, кирәк чаҡта ашып, син халыҡныҡы да, ғаиләңнеке дә булып очып чығып, талпынып, ҡанатланып тағын да образдар тыҙырасың. Беләһегеҙме, халыҡ алдына сығыу, халыҡҡа сығып һин һүҙеңде әйтеү, йырҙарың менән уларҙың күңелдәренә барып,
тыю, ниндәйдер бер күңел кылдарын сиртү. Һин үзең дә бит алаһың халыктан. Син шунда каласыңмы, теге читлеккә кабат кайтмыйсыңмы? Бу боргалый мине. Мин аны теге читлеккә алып кермәкчемен. Шунда ук каласыңмы? Кала алмыйсың син бу хәдәрле халәтең белән, Светлана. Синең үзеңә ясаган ояң бар күңелеңнән. Чөнки син бу кадәр матур шигырьләр тудыра алмаган булыр идең. Гел халыкка ник ошыйсың икәнен булдырыр өчен образларыңда син менә шаран ярып күңелеңне ачасың икән, алай гына калып син энергетикаңны да шу кадәр саклап кала алмыйсың, шулай бит. Сәер генә, серле генә итеп нукта куйдырга уйлый бу сорауга. Светлана, бәхет хакы, синең өчен бәхет хакы ни белән үлчәнә? Нинди биеклекләр белән үлчәнә? Кайбер кеше матди ягын бәхет хакы ди. Ашның хәлен тук белми диләр. Шулай бит? Аларга да әйтергә була, аларны да аңларга була бу яклап. Кайбер кеше бәхет хакын шәхси бәхет белән шын мөхәббәт килсә генә бәхет булыр иде. Миңа матди ягын кайгырту иң мөһиме түгел ди. Ансы икенче төрле бәхет ди. Кайбер кеше уртача гына хәлле генә яшәп ята, ул үзе шуны минем азрак акчасы да бар, азрак бәхете дә бар, азрак мөхәббәте дә бар, миңа шул ярый инде ди. Мин бу урталыгында сине калдырмас идем, менә бу ике якта кайсы ягы Светлананыкы икән. Бәхет хакыны белән үлчәнә синең өчен. Бәхет хакы балаларының исән һау булуында. Авырмай, бер сылдырмай, шулай яшәүләрендә, әсәемнең исән булуында, үземнең күзләрем күрә аягым йөри, Аллаһка шөкер, яраткан эшемдә эшләйм, яраткан театрыма киләм, зур шәхестәр белән эшләйм. Әлеге спектакльдә менә һуңгы премьерала Гөлия Арслановна менән без бер сәхнәлә эшләйбез. Ул гаҗәеп матур актриса, уның тавышы гына, тавыш кына бит ул буш түгел. Тавыш бит ул һинең эске хәләтең, һинең гыйлемең, һинең белемең башында булган, күңелеңдә булган, йөрәгеңдә булган, һинең гыйлемең ул былай гына тавыш түгел, уны коры тавыш кына түгел. Гөлия Арслановна караһаң, хайран калаһың. Уга карап өйрәнергә кала. Бына шундай зур шәхестәр менән мин бер сәхнәлә эшләйм. Ул бит бәхет. Иртән торып, һаумы кояш, һаумы якты көн дип өндәшә алам. Актриса гомере образларда уйнап үтә. Аның рольләр тудыруында бөтен көче сарыф ителә аңа. Халыкка җиткерер өчен, шул образны булдырыр өчен. Кайбер вакыт кайчагында фақат үзең генә булып каласы да, үзең генә булып янасы килә. Син еш гашыйк буласыңмы? Мин тормышка гашыйк, яшәүгә гашыйк, йырдарымдагы образга гашыйк мин. Йырдарымдан эзләйм. Бөтен дөньяңа кояш булып башыңа мөхәббәт килде ди. Гашыйк булдың ди. Менә синең беренче мөхәббәт әни, балалар, гаиләң, яраткан эшең, аеруча актриса дөньяң шуларның барысында шул сине аяклы, башлы әйләндереп куя торган мөхәббәт кисә алыштыра алыр идеме Светлана, әллә юкмы? Яшерәк вакытым булһа бәлки. Әмма ләкин һәр нәмәнең үз ысыры бар, һәр нәмәнең үз законы бар. Шуның өчен әлегә әйтә алмыйм. Инде дә шушы мөхәббәт турында сөйләшкәндә, мөхәббәт өлкәсенә, мөхәббәт юнәлешендә, мөхәббәт ягына
шигырьләреңне яңратмый булмастыр, Светлана. Бәлки мин теләгән җавапларымны ала алмый калганмындыр. Тыңлыйк әле, шигырьләр әйтеп бирмәс микән, үзе әйтелмәгән мөмкинчелекләрне булдырмас микән? Тыңлыйбыз. Адашкандыр февраль бурандары, язды аптырата түгелме? Апрель еттеле хәйер йөҙөнә, буран ҡоторор көн бөгөнмө? Тәбиғәттең үҙ ҡанундары шул. Нисек теләй шулай хәл итә. Яҙ уртаһы еткән тейеп тормай, һалҡын еле үҙәкте өтә. Урамда яҙ түгел, әйтерһең дә, февраль йөрөй урам ҡыҙырып, бәлки һөйгән йәрен юғалтҡандыр. Ярһып эҙләй туҙынып. Табалмағас әрней һыҙланып, аҙашҡандыр февраль бураны, һөйгән йәрен эҙләй күрәһең, йәне һыҙлағас һуң нишләһен? Табалмағас йәне һуҡырайып, аҙашҡандыр февраль бураны, шул буранды йәлләп, бөгөн йөрәк буран менән бергә дуланы. Тапшы ахырына яҡынлашҡанда әйтәсе килә, аш су белмәсен ярата микән Светлана дисәләр? Аш һыу бүлмәһен ғаиләң булғас, яратаһың инде, яратмаһаң да яратаһың. Яратып әзерләгән ризыҡлар. Яратып әҙерләгән ризыҡларым, бәлеш, пироглар. Пирог ашағанға бик ышанмағансың, пирог ашап тегеләрне генә ашата торғансыңдыр. Минең бит 3 ир Менә шул. әзмәүерҙәй, Аллаға шөкөр. Уларда ас тотоп булмай бит инде, пешерәһең, ваҡытың булыуға ҡарап, әлбиттә. Шулай. Фитнес, шаңғылар, башҡа төрлө спорт, күнегүләрме, Светлана Хакимованың бұл искиткес гүзәл формасын нисек булдырабыз? Бассейнға йөрөйөм, Аллаға шөкөр. Безгә яҡын президент отель, шунда йәйәү йөрөргә сығам. Элек йүгерештәрә торғайным. Фитнес-клубҡа бына йөрөргә йыйынып торам әле. Аллаға шөкөр. Йыллыҡ не алып, менә Алла бирһа, өр-яңы тормош башлап, өр-яңынан үҙем менән шөғөлләнеп, Алла бирһа, шундай пландар бар әле, Аллаға шөкөр. Светлана, күҙләреңә ҡарап торам, сөйләшкәндә дә бершә сағышлы булып китә. Минем сорауларда йөгөрәләр. Мине нинди сорау бирер икән дип тагын изгәләнеп тә әйләнеп кире урыннарына, шундай күзләр синдә, шундай образга керәләр тиз генә, һәм шул күзләрне кем йылата ала? Сине кем яшьләндерә ала? Кем сине йылата ала? Нидән син тиз үк йылап өлгөрергә мөмкинсең? Күңел бит ул. Бына күңел йомшаҡ. Мин матур йыр ишетһәм дә иларға мөмкинмен. Матур шиғырҙан тетрәнеү алам. Менә син бик серле. Әхирәтләр була бит инде. Бер әхирәткә сер сөйләсәң, икенчесенә күчә. Шуңа өченчесенә, шуңа күрә әхирәтләр даирәсе тарайыбыраҡ китә торған заманға да җиттек. Бер заман күп була торганнар алар. Аннар инде тәҗрибә туплана, бик яҡыннары ҡала. Әхирәтләр белән аралашы күпме синдә? Дуслар, дуслыҡҡа син нисек? Нинди мөнәсәбәттә йәшисең икән? Аллаға шөкөр, минең ауылда ла балалыҡ әхирәтем йәшәй. Уның матур ғаиләһе, беҙ ишәй менән ҡушай кеүек. Теге әйткәндә инде бергә етәкләшеп йөрөнөк мәктәпкә, бер дә айырылмаҫ һымаҡ инек, әммә ләкин мин бына шулай сәнғәт юлын һайланым, ул ауылда ҡалды. 3 бала тәрбиәләп үҫтерҙе, ҡыҙҙары нефть институтын тамамлап, ул шундай матур хужабикә булып йәшәп ята, Миләүшә әхирәтем. Беҙ уның менән ғүмер буйына дуҫ булдыҡ. Әле ҡайтһаҡ та, осрашһаҡ, бер-беребеҙҙе бүлдерә хәбәр һөйләйбеҙ, тыңлайбыҙмы, юҡмы, бер-беребеҙҙе бүлдерә, бушанабыҙ, эйе, һөйләшеп һүҙҙәр бөтмәй. Бына шундай яҡын, минең үҙ күргән яҡын әхирәтем бар. Әлбиттә, бында ла Фөлә лә бар. Әлбиттә, минең күңелемде сисерҙәй, күңелемде бушатырҙай өлкән әхирәтем дә бар, исемен әйтмәйем. Минең бөтә күңелем менән һыйған, бөтә күңелемде аңлап, аҡыллы кәңәштәрен биргән өлкән әхирәтем дә бар. Бына шулай, Аллаға шөкөр, һау сәләмәт булһындар, таҙа булһындар, бергә булайыҡ, бай булайыҡ, бар булайыҡ. Бына шулай тип йәшәйек әле тип. Тормошта нәрсәне ғәфү итә алмас иде Светлана Хакимова? Балаларыма ау һүҙ әйткән, балаларымды ҡыйырһытҡан кешене мин ғәфү итә алмаҫ инемдер. Үкенешләр ҡалды микән үткәннәрҙә? Хәҙер инде ошо күҙлектән ҡарағанда улай үкенмәҫ инемдер. Үкенеп ни файда? Ҡабатлар илеңә барысында шушы килеш яңадан.
Аз гына коррекция индерермен әлбәттә. Бында шулайрак булмаганмын. Бында кыюрак булырга булган. Бында решительныйрак булырга кирәк булган. Сине Светлана әйтергә нәрсә комачалый? Кайсы ягың сиңа менә һәр вакыт аяк чала үзеңнең холкыңда? Холкымдамы? Әйе. Зифа апай үдегедә беләһегез. Минең мөгаен дә шул решация итә алмавым. Икеләнүем. Икеләнә торган бик Бер насар. килеп чыга ул җырларыңны җырлый. Бер суга төшкән кебек юк була. Аннан тагын сагындырып кына тагын килеп чыга да тагын юк була. Кайда гына барһам да гастрольгә тамашачылар килеп уратып алып рәхмәт һүзләр әйтәләр. Шуның өчен мин тамашачыларыма шул кадәр рәхмәтлемен. Мине кабул иткәннәренә, ничек бармын шулай яратканнарына бик зур рәхмәттәр әйтәм. Аллаһка шөкер. Шул яһәттән мин бәхетлемен дип әйтәм. Бына Баймак яктарына барганда ла мин бик теге халык йырдарына гына мөгаен улар мөкиббән китәләрдер. Мине кабул итердәр микән дип шөрләп кенә куркып кына барган ягыма Баймак яктарына миңа киреһенчә улар минең сыгып сәхнәгә матур һүзләр әйтеп, күңелемә канат куйган тамашачыларыма мин һагынам, улар янына барыр идем. Концерттар менән йөрермен әле мин дип әйткем килә. Көзен концертымды куярга шундай матур, зур хыялым бар. Ул минең олы хыялым күңелемдә Бу яшәгән. хакларда киләчәккә планнар, хыяллар турында сорау бар иде. Үзе бик матур итеп әйтеп тә бирде. Көзге матур концертлар вакытларын Алла бирсә бит тамашачылар дәррәү килеп карарга насыйп булсын. Һәм менә телефон алды ята, авыр көннәр була. Бу телефонда миңа авыр, миңа кыен, миңа сагышлы, миңа авырлык килде дип кемнең саннары җыйла икән? Инәем. Әни кеше. Әни кеше һеңлемә һәйәм. Әлбәттә, иң беренче ул миңа шылтырата, мин аңа шылтыратам, алмай торган кайһы бер вакытым булмаһа, теге алмайрак торһам, ул борсыла башлай. Ул минең сердәшемдә, минең бөтә сердәрем уга һыя. Төне буена һөйләшеп ятырга мөмкин уның менән уртаклашып, уга шулай көлешеп, бер тотышып, шатланышып, шулай дип әлегә көнгә мин Аллаһка шөкер дип әйтәм. Тамашачыларыңа, телевизор караучыларга бик матур итеп теләкләр белдердең дә һәм көзге концертларыңа чакырып та калдың. Шулай бит, Светлана, Светлананың киләчәгенә син юбилей туган көннәрдән ары әле син бик күп чараларда мәш килдең. Әле синең кырмыска оясына таяк тыккан кебек 1 минут вакытын юкта безгә туган телгә дә вакыт бүлдең. Шундый кәефләренең күтәренке чагы, үзеңнең тормышларыңны, алдагысын, арттагысын уйланып йөргән чакларың, бәлки кай тирәдә сызланып алган чакларың, ул мондый көннәрдә шулайрак була. Киләчәккә нинди теләкләрдә каласың үзеңә? Үземә нинди теләк, беләһегезме? Шул йырдар өчен эшләү. Бына мин шул сиккә килеп еттем, күрәһең. Ниһаять, Ниһаять. Ныклап мул. Минең иҗат иткем килә, йырдарымды эшләгем килә, клиптар төшерәһем килә. Һәм шу эш өстендә әле эштәр бына бүген генә шылтыратулар булды, иртәгә съемкалар эшләйбез. Шигырьдарым туа бит әле. Ул шигырь бик кызык әйбер икән ул. Үзеннән үзе ниндидер бер шигырь дип әйтһәң, бәлки ул яңгырауыклы яңгырайдыр. Әмма ләкин ул күңелдән туган, үзеннән үзе язылып кына килгән шундай бер сихри халат дип әйтәм микән инде. Үзеңнең сихри күңел торышы һәм рәхәтлек алаһың. Шуларны укыһам, инде күңелемә рәхәт, якын. Шуларны ядырып туплагым килә. Гомумән көзне көтәм. Концертым менән сыгыш яһап тамашачыларымның күзләренә карагым килә. Гомумән мин йырлаган вакытта ла тамашачыларымның күзләренә карарга яратам. Миңа шул тамашачыларның күзләрен күрһәм, миңа рәхәт. Минең яшәгем килә, минең ускым килә, минең талпынаһым килә. Гомумән ул тамашасы һөюе, улардан алган илһам кешене яшәтә. Мин әллә хәтеремдә бер Мәскәүгә бардык та, тамашасы мине сәхнәгә кабат-кабат сакырып сыгарды. Ана шуннан алган йылылык, ана шуннан алган илһам минең бер өст айга йетте. Моны һич арттырмайм. Казан тамашасы ла бик яратып кабул иткәннәрен хәтерләйм, иҫләйм. Улар да бына яратып кабул итәләр. Шул кадәр мин рәхмәтлемен уларга ла. Гомумән мин халыкка, тамашасыга рәхмәтем сикһеҙ. Светлана, давыл, тынлык, яшәү, көрәш кушылганда, армый талмый йөзә язмыш тулкыннарда. Күңелләрнең яры юла җырлар белән, йөрәк яши үзе генә белгән моңнар белән. Моң өзелми, тормыш сыза, сүзләр көчен.
Дулкыннардан, ярда бездән ниләр кала безнең өчен, күңел өчен. Шушы халәттә нинди изләр кала дип сиңа дәшәсем килә бу шигъри юллар аша, җырларың белән якты күңелеңне барлап, тамашачы җанына юл салдык. Шушы эзмә-эзлеклелек югалмасын, бәхетләргә алып барсын, рольләреңдә чыныктың, образлар тудырып, халыкны үзеңә якынайттың, яңадан яңа матур балкышлар булсын, сине биеклекләр көтсен, һәм бик матур сүзеңне кабатлап үтәсе килә. Шул дәрәҗәдә, даирәдә үзең барын онытмыйча, үзеңнең күңелеңнән канәгать булып яшәргә, иҗат итәргә насыйп әйләсен Ходай сиңа. Рәхмәт. Инде дә күзгә күз карашып, тапшыруның чираттагы чыгарылышына нокта куябыз, хөрмәтле туганнар. Сез ничектер, мин яңалардан яңа баю тоям үземдә, синең безгә кунакка килүеңнән, Светлана. Тормыш үзе сорау, үзе җавап. Телевизор караучыларга да сиңа да булай дип әйтер идем, саубуллашып. Сорауларын вакытында бирә белеп, җавапларын вакытында ала белсәк иде. Күрешкәнгә кадәр.